Hayırlı kеш efirde yangalıklar, stüdyoda мен Рима Авзалова бүгінгі шығарылышта. Игілік қылда суға сал, районда инвалидлар 10 күнлігі башланды. Qoz qanады qovri-qovri, xatlar yazarga yarый. İkinci Bütün Россия Qoz Мәсі фестивалінен біздің репортаж. Hünəri ustalık bәйгесі, müğəllimlər yıl uqtuşысы isimi үшін күрәші. Әхәзір әлге һәм башқа вақиғалар хақында тулырақ. 1 декабрда районда инвалидлар декадасы башланды. Декада барышында ең күләмле шара Хайрия марафоны. Марафон 2 декабр көнне мизгил яшьләр үзәгендә узды. Марафонда коллегабыз Найля Салахова да катнашты. Район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламәтлекләре шикле булган кешеләргә матди гына түгел, рух ярдәм дә бик мөһим икәнлеген ассызыклады. Кемнәр язмыш сынавы нәтиҗәсендә шушындый хәлгә тарган, аларга сабырлык теләде. Чыгыш ясаучылар арасында районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Соңгатуллин да бар иде. Дөньяның никадәр кадерле икәнен белергә, исән кеше үзен сәламәтлеге шикләнгән кеше урынына куеп карасын иде дигән фикер җиткерде. Һәр барчаларыбыз да үзебезнең телебез белән, гамәлебез белән кешегә нишләргә телибез, файда китерергә телибез. Хәтта менә бу куелган әйберләр дә шулай бит инде. Кемдер үзенең кулы белән теккән, кемдер ясаган, кемдер тапкан, кемдер җыйган, шулай бит. Һәм белик, шушы әйберне алган вакытта, яки ниятләп үзебезнең акчабызны, малыбызны, яки үзебезнең яшәгән коллективтагы малны салган вакытта ниятлек. Нәрсәне? Я Раббым, менә бу минем малым, сатуның, алуының дәрәҗәсен бир дип, һәм теге дөньяда көтәргә насыйп әйләде. Район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов соңгы елларда инвалидларга дәүләт тарафыннан ярдәм артуын, гомумән җәмгыятьнең аларга йөз белән борылуын әйтеп китте. Хайрия мәгариф учреждениеларында ел дәвамында оештырыла. Димәк, киләчәк буын мәрхәмәтле, шәфкатьле булыр дип ышанабыз. Әлеге марафонда барлык мәгариф учреждениеларда елда актив катнаша, теләп катнашалар. Тагы бер өстәп кенә әйтәсе килә, без инде бу өлкәдә системалы эш алып барабыз. Һәр укытучы, һәр сыйныф җитәкчесе, һәр балалар бакчасындагы тәрбияче иртән килеп кергән нарасыйга һәммәсе дә без бергә дип кулын суза. Һәр сәламәт кешенең күңелендә мәрхәмәтлелек хисләре уятып, инвалидларга мөмкин кадәр ярдәм оештыру җәмгыятебезнең бурычы. 1 декабрьдә 10-сына кадәр шу инвалидлар декадасы үткәрелә. Билгеле, бу декаданың максаты менә мөмкинлекләре чикле булган кешеләрнең проблемаларын җәмгыятькә күпмедер тагылып аларның игътибарын юнәлтү, аларның проблемаларына күңел күзләрен күреп, янәшәдә безнең кемнәр бар, алар безнең ярдәмгә мохтаҗ дигәнне тагы бер кат җәмгыятькә җиткерү. Иганәчләр арасында адреслы ярдәм белән килгәннәр дә шактый булды. Без бергә дип аталган Хайрия марафоны күңелгә үтеп керлек җырлар, шигырьләр белән үрелеп барды. Хайриялек елга бер тапкыр, бер көн генә түгел, ел дәвамында дәвам итеп, һәркемнең күңелендә игелек хисләре, ярдәм итү теләге туып, мөмкинлекләре шикле кешеләрнең азга гына булса да хәлләрен җиңеләйтеп, бәйрәм ясый алсак иде. Найля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Мөмкинлекләре шикле булса да рух ныклыгы белән сукландыра алар. Вәрәшбаш авылындагы мөридүче Зәкәрия Нәфиқов та шундыйларның берсе. Тормышны яратуы көчле булганга үлемне дә җиңгән ул. Зәкәрия Нәфиқов турында алдагы материалда. Култык тоягына таянып чыгып, елмаеп, капка төбеннән үк каршы алды безне Зәкәрия абый. 24 яшендә урын өстендә кала ул. Табиблар аны күп дигәндә 3 ел гына яши алыр дип фаразлый. Безнең өйдә Ташкентта үз ишек алдыбызда кое бар, су ала торган. Аны ел сайын чистартырга кирәк. Шул бер вакыт чистартып бетергәч, менгәндә без баскычы ишелде дә егылып төштем шунда. Умыртка сөяге сынды, арткы миләр изелде. Зәкәрияны кыйдан алып чыкканда берничә мәртәбә кире кые төбенә төшереп җибәрәләр. Ул вакытта кәрәзә телефоннарда юк. Хатыны Ирина тиз генә станциягә йөгерә. Ошыгыч ярдәм машинасы 2 сәгать үткәч кенә килә. Табиблар аны озак яшый алмаячак, аякка басмаячак диләр. Я дома была, как раз с ребенком зашла домой. Ребенка переодевала, и зашел мой отец и сказал, что Закарья упал в колодец. Вот. Позвали соседей, не смогли вытащить, упал еще раз. Потом еще одного соседа позвали. В общем, он спустился, привязал
Закарью. Сам привязался, и только тогда вытащили. Умыртка баганасы сынган Зәкәрия 6 ай ятып хастаханәдән өйгә инвалид коляскасында кайта. Өйдә тагын 6 ай урын өстендә ята да, болай ятып бер нәрсәдә майтарып булмый дигән фикергә килә. Танышлары аша табиб Валентин Дикул турында ишетә һәм аның дәвалау ысулларын үзендә дә кулланып карарга тели. 1 ел ятып, урында, ondan соң күнегүләр ясап, аякка турдым, бастым. Алар әйттеләр инде, менә без олдырганны ясадык, операция калганы үзеңнән тора. Ну, хатынга әйткәннәр, узак яшәмәс дип, берәр 5-10 ел торса торыр. Ну, мин аякка баскач килгән, больницага үзе аптырады врач. Вот, молодец, молодец. Ирина апа хәләленә һәр вакыт терәк була. Зәкәрия абый нинди генә сынауларга юлыкмасын, тормышны яратудан туктамаган. Бүген дә ул һәр яңалыктан хәбәрдар булып, тарихи китаплар укып вакытын үткәрә. Улының оныкларының шатлыкларына хәләле белән икәүләп сөенәләр. Гомер йомгакларын бергәләп, бер-берсенә терәк булып сүтәләр алар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимдә 2-нче Бөтен Россия Козы-мәсе фестивале үтте. Козы-мәсе фестиваленең Мөслимдә узуы очраклы түгел, районда кошчылык белән шөгыльләнүчеләр күп. Мөслимләр тәҗрибәсен өйрәнергә чит төбәкләрдән дә киләләр. Фестивальнең яңартылган логотипында да Ык елгасы атрибуты беркетелгән. Шул рәвешле Козы-мәсе Мөслим төбәге белән тәңгәлләштерелгән. Фестивальнең төп максаты милләтебезнең мәдәни кыйммәтләрен, гореф-гадәтләрне саклау, кошчылыкны торгызу. Козы-мәсеннән безнең репортаж. Козы-мәсе фестивале Искевәрәш авылында башланды. 92 яшьлек Рәйсә Хәсән шины өендә үтте өмә. Кунакларны капка төбеннән үк җыр биюләр белән каршы алдылар. Өйдә өмә гөрләде. Хатын-кызлар җырлый-җырлый козларның йонын йолкыды. Балалар канат сыдырырга, май канаты бәйләргә өйрәнде. Шунда ук йонны мендәрләргә дә тутырдылар. Уртача зурлыктагы бер мендәргә 10 коз йоны керә икән. Һәр уч йон теләп-теләп салына. Мендәр тутыруның үзенә күрә бер сире бар. Нинди сир соң ул әни? Мамыктан гына тутырылган мендәрләр тиз түмгәкләнә, кабармый башлый. Инде кавырларында сыдырып, мамыкка кушсаң, мендәрләр күпереп торачак. Аннары яхшылап шампунь белән юырга, киптерергә 1 ел. Җиләткәннән соң гына сүрүдә тутырга. Козның өчен алу зур усталык һәм игътибар сырый. Эш майын карда тотып суытырга, козның җенен, үт куыгын дөрес итеп ала белергә кирәк. Авылның бөтен яшь җилкенчәге өлкәнрәк кешеләр менә безне инде шушылай эш алырга, шундыйларга җөртәләр инде авылда инде өлкән кешеләр бик әлләне күп калмады инде. Без инде өлкән кешеләр 80нең өстендәгеләр инде. Менә шул өлкән дип йөрибез, ну күңел яшь. Әбиләр тәбикмәк пешерәләр. Әле майларны әйтәләр, көйдерәләр әйбәттә. Оннан булай тәлинтәләргә салалар. Шуны мана-мана ашыйлар әбиләр. Шул тәбикмәкне шулай иттереп. Гомергә шушылай ибринчә өмә булган инде ул илектән үк. Эш тәмамлангач, кызлар козларны чишмәгә юарга алып төште. Балалар алдан каурый чәчеп барды. Бу йыла козлар киләсе елда да күп булсын дип эшләнә. Без 2нче елны менә Мөслимдә үткәрәбез. Бик матур итеп оештырылган, сүздә юк, бөтен гореф-гадәтләр. Шушы җирлекнең гореф-гадәтләрендә, башка җирдә булмаганнарда монда калкып чыга. Һәрбер җирлекнең үзенең дә бит әле өстәмә гореф-гадәтләре бар. Ләкин ул барсы да татарныкы, менә шушы татарның Козы-мәсе вакытында була торган гореф-гадәтләре. Без инде төрле өлкәләргә дә моны күрсәтеп җибәрәбез. Авылларыбызда әлеге йоланы онытмаган әбиләребез, апаларыбыз бар. Без алардан бик күп багаж, байлык алып калабыз. Яшьләребез шушы шөгыльгә өйрәнәләр. Бу безнең өчен бик зур куаныч. Һәм инде бүген менә Мөслим Россиянең күп төбәкләреннән кунаклар кабул итә. Әлбәттә инде бу безнең өчен тагын бер шатлык. Чишмә буенда кунакларны кайнар чәй һәм кыймак белән сыйладылар. Бәйрәм уен-көлке, җыр биюләр белән дәвам итте. Римма Авзалова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Козы-мәсе фестиваленең тантаналы өлеше район мәдәният йортында үтте. Биредә фестиваль бәйгегә йомгак ясалды. Чара башланыр алдыннан бәйрәм кунакларына каз итеннән, каз маеннан әзерләнгән ризыклар, каурыйдан, мамыктан эшләнгән кул эшләре һәм сувенир продукциясе да тәкъдим ителде. Теманы Гөлназ Җәлилова дәвам итә.
Районыбыз халкы гырыф-гадәтләрне саклый да, аны сәнгати югарылыкта зәвыклы итеп күрсәтә дә белә. Икенче бөтен Россия казмасы фестивалендә татар йорты экспозициясе татар халкының гырыф-гадәтләрен чагылдырган зур күргәзмә эшләде. Мин бүген шул кадәр шатмын биргә килүемә. Мин әлбәттә Мөслим ягында беренче тапкыр гына түгел, мин федераль Сабантуйда булган идем, шаккатып киткән идем. Мөслимнең булганлыгына, беләсезме, уңган да булырга мөмкин, булган да булырга мөмкин, гырыф-гадәтләреңне сакларга да мөмкин. Әмма дә ләкин аны зәвыклы итеп, сәнгати югарылыкта күрсәтә дә белергә кирәк. Күргәзмәдә районыбызның бер нигездә яшәүче 3 буын вәкилләре 50 елдан артык бергә яшәүче үрнәк гаиләләр белән танышырга мөмкин булды. 7 буын нәсел агачын төзүчеләр нәсел шәҗәрәләре турында горурланып сөйләде. Казмасы фестивалендә катнашуыбыз белән бик горурланабыз. Һәр бер кешегә дә күрсәтергә, горурланырдай әйберләребез бар безнең гаиләдә. Безнең гаиләнең менә шушындый бергә яшәүе, мактаулы бергә яшәүне бүләкләп, шушындый мактаулы грамота алдылар инде, мәхәббәт һәм тугрылык медале белән бүләкләнделәр, әти белән әни. 300 еллык тарихы булган 7 буын бабаларын белгән исламовлар гаиләсе. Без инде менә хәзерге вакытта бер өйдә 3 буын яшибез. Әби бабайлардан килгән, әманәт булып килгән гырыф-гадәтләрне, юлларны сабыйларыбызга да өйрәтергә, җиткерергә тырышабыз. Әнием яклап, 7 буын әбиләр нәселе шәҗәрәсен тәкъдим итәм. Һәм күргәнегезчә шәҗәрәдә һәрбер буын аерым төс белән күрсәтелгән. Бу шәҗәрәне без берничә ел элек Дәваниевнең әнисе чакта ул биргән мәгълүматлар, сүзләргә таянып ясаган идек. Күргәзмәгә мәгариф учреждениеләре, авыл җирлекләре, фермер хуҗалыклары зур әзерлек белән килгән. Биредә каз йоныннан, каз үрдәк мамыгыннан ясалган эшләнмәләрне сатып алырга, каз итеннән пешерелгән ризыклардан авыз итәргә мөмкин иде. Бүгенге олы бәйрәмгә без үзебездә җитештерелгән үстерелгән казларны әзер продукция итеп алып килдек. Әмәкәй кышчылык фермасында Башировлар семья фермасы беләсез инде. Күпләп бройлер шибиләр үстерәләр һәм каз үстерәләр. Бүгенге көндә анда каз суюы бара һәм рәттән үзебездә эшкәртәбез казларны. Гырыф-гадәтләребезне яңадан барларга, сакларга һәм киләчәк буынга тапшырырга ярдәм итүче фестивальне Бөтендөнья татар конгрессы район хакимияте белән берлектә уздырды. Тантаналы чарада Бөтендөнья татар конгрессы милли шурасы рәисе Васил Шейхразиев катнашты. Без инде монда федераль авыл Сабантуй үткәргән вакытында барыбызда булдык. Халыктан да менә Мөслим районы нигезендә бөтен республиканың 44 муниципаль җирлекләрендә шушындый дәрәҗәдә рәхәтләнеп, матур итеп яшәүләрен күрсәттек. Әле менә бүгенге көнгә кадәр дә безнең җитәкчеләр горурланып искә алалар һәм үзләренең рәхмәтләрен белдерәләр. Һәм шушы вакытта менә шундый нигез салгачты без инде сөйләштек һәм әйттек. Халыктан да Мөслим районында каз үстерүләр шундый күп, әйдәгез әле шуларның тәҗрибәләрен карап, без дә бергәләп менә шулай зур фестивальгә күчик дип узган ел беренче үткәргәнек, менә субханалла, быел икенче фестивальгә дә килеп җиттек. Оештыручыларның берсе, Ак Калфак иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Идрисова фестивальгә 400-дән артык заявка килүен әйтте. Иң лаеклыларга дипломнар һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. 26 бүләкнең 7-сен мөслимлеләр алды. Әнкәйләр теккән, мендәрләрдә, шәйтәрләрдә, пәрдәләрдә безгә ямстап тора иде. Әйемдер сілгір жеткеш, ойла құрға керек болғаш, әбі бабайлардан қалған насиха. Армынжарлар, арқазлар тілеп біздің зор тұрмыш юлынан бастыралар еді. Татар бүту ғалемде қибасын сілегенде де кейіп аз жылы білізді. Biz keldik Müslim җирлегенә Оренбург өлкәсеннән. Без Оренбург шәһәре һәм дә инде Müslim халкы шакка торгач. Беренчедән Müslim үзе менә төзеклеге, чисталыгы, менә ничектер халкының уңганлыгы белән аерылып тора бөтен районнарга караганда. Шунысы иң беренче бу бит инде без килгәч күренеп тора. Без инде гаҗәпләнәбез шул бәләкәй генә Müslim нинди тирән һәм инде нинди мәгънәле чараларны уздыру турында.
Әлбәттә, ул көнкүрештән башлана, кешеләрдән башлана. Без ничек матур итеп җылы каршы алганга шаккатабыз һәр вакыт. Без инде монда беренче тапкыр түгел. Ә инде менә шушы фестивальгә килгәндә, шунысы кызык. Гади гына каз, аның янында нинди генә төрле ничек дип әйтим, эшләр яңгырап тора, гореф гадәтбез. Аны инде менә саклап калу өчен шушы менә конкурсны оештыручылар күп көч куйдылар. Я представляю Республиканский центр общественного здоровья и медицинской профилактики и хочу поблагодарить Всемирный конгресс татар и администрацию Муслимовского района за то, что пригласили на такое масштабное мероприятие, на фестиваль УКАЗ-УНС. Отдельно хочу отметить, что очень радует то, как жители данного района, экскурсоводы рассказывают с таким трепетом, с такой любовью о своем районе, о культуре. Отдельно спасибо большое за это. Күңелләргә рәхәтлек бирүче зур бәйрәмгә әверелде фестиваль. Кунаклар оештыручыларга рәхмәтләрен җиткерде. Киләсе елда әлеге чара тагын да зуррак масштабларда үткәрелер дип көтелә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Бүтін Россия Қозымәсі фестивалі 2 күн барды. 2-ші күнні үк бойында бәйрәм ярминкәсі күрләді. Ул Сабантуй паркының татар ихатасында узды. Ярминкә дегәштә шара сәүдә белән генә шикләнмәде, бәйрәм төсен алды. Милли уеннар яңартылды, бәйгеләр оештырылды. Әлеге чарада олысы кешесе рәхәтләнеп күңел ачты. Гаҗәеп матур чара булды бу көнне. Ярминкә, тематик уеннар, ярышлар, милли ризыклары, җыр биюләр барысы да югары дәрәҗәдә әзерләнгән иде. 2-нче көн инде җирлектә бәйрәм рухы хакимлек итте. Qazıması benim bolacaqlarım. Qalama singen. Biz ul bayramni kutib olaydik. Ul birinchi kundan olib so'nggi kunga qadar bik motor bir bayramga aylanaydi. Oila bayramına, ko'rshi-ko'lanlar bayramına, tug'anlar bayramına ham qoz iti, qoz osagan yurt ul endi ungan bulgan davlatli yurt. Qoz өмәсе театраллаштырылган тамаша ярминкәнең бизәге булды. Ярминкә барган мәйданчыкта дуслык, бердәмлек атмосферасы хөкем сөрде. Ярышларда һәркем теләп катнашты. Гомумән мин шаккатып йөрим, мондагы бәйрәм бушынан да Сабантуй. Зур халык бәйрәме, дуслык бәйрәме. Монда халыкның күңеле менә буран бүген әйбит. Салкында кебек әмәләкин күңелләрдә җылылык, шундый шатлык хисләре балкый. Кая карама, татарча сөйләшәбез. Җырымның агыла. Шуннан да кыш көне мондый Сабантуй кебек бәйрәмне күргәнем юк иде. Шаккатта шундый бәйрәмләр үткәрәләр. Бездә бит инде мин Новосибирск өлкәсеннән килдем, Аккалфак җитәкчесе. Бездә бит инде Сабантуйлар инде генә үткәрәләр, монда ноябрь азагында шундый казмәсе дә үткәрергә була икән. Без килдек инде монда карарга, ничек аны үткәрергә, үрнәк үзебезгә алырга. Һәм инде үзебезнең өлкәгә кайтып, шулай авылларда сөйләшеп, шундый бәйрәм үткәрергә үзебездә. Авыл җирлекләре ярминкәгә зур әзерлек белән килгән иде. Рушуган Михайловка, Октябрь, Симәк авыл җирлекләре әзерләгән сыйлы табыннардан теләгән һәркемгә коймак, кайнар чәй, какланган коз, башка төрле тәм-томнар тәкъдим ителде. Мин үзем саклау башта торам. Тумышым белән Муслим районы Тугаш авылыннан. Шуңа күрә миңа Муслим бик якын. Мин һәр вакыт бөтен ярминкәләргә, Сабантуйларга, бөтен бәйрәмнәргә йөрим. Менә бүген дә кыш димәдем, салкын димәдем, йөгереп килдем. Һәм шундый матур үзебезнең туган як Муслимыбызда шушы матур өйләрдә оештырылган шушы матур күргәзмәне күреп шаккатты. Безнең инде бүген шушындый олы бәйрәмбез бөтен Россия күләмендә оештырылган казымәсе. Безнең җирлектәр инде сату белән килдек, инде һәр бәйрәмдә менә шундый милли киемнәр киенеп, үзебезнең күчтәнәчләрне алып халыкка тәкъдим итәбез. Муслим сәнгать мәктәбе остазлары Гөлназ Талипова белән Илмира Галиева киез басып картиналар ясау буенча мастер-класс күрсәтте. Интерактив күргәзмәдә тәнкәләргә Муслим символикасын сугу мизгелләрен кунаклар аеруча кызыксынып күзәтте. Ярминкәдә халык табигый продуктлар сатып алуга өстенлек бирде. Яңа тотылган балык, ат ите, козылык, сыр, җиләк, җимеш шикле үк сатучыларның сәүдәләре уңышлы булды. Түшкәсе белән коз алучыларга зур ташламалар ясалды. Коз итенең эш башларына да сорау зурдан иде. Муслимлеләр һәм җирлегебез кунаклары Идел, Урал татарлары яратып кигән Каракүлдән тегелгән бүрекләрне дә күпләп сатып алды. Кыскасы, ярминкәдән һәркем канәгать калды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.
Devam etебез. Bu günlerde rayonda yıl okutuşusu bәйгесенең муниципаль туры бара. Okutuşының һөнәри осталыгын бәяләү максатында төрле конкурслар оештырыла. Әмма yıl okutuşusu бәйгесе дәрәҗәле булуы белән аерылып тора. Район турында җиңүчеләр республика күләмендә Мөслим данын яклый. Yıl okutuşusu Butun Россия бәйгесенең район этабы лицей, гимназия, Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбе базаларында оештырылды. Һәр мәктәптән бер яки берничә укытучы үз көчләрен сынарга, осталыкларын күрсәтергә, тәҗрибә уртаклашырга җыелдылар бирегә. Бу конкурста инде безнең мәктәп турында катнашып, җиңү яулаган укытучыларыбыз дәресләр, сыйныф сәгатьләре, мастер-класслар күрсәтәчәк. Безнең инде үзебезнең лицейда беренче турда 6 укытучы катнашты. Алар инде дәресләрен күрсәттеләр, мастер-класслар күрсәттеләр. Бәйгедә катнашучылар зур әзерлек белән килгәннәр. Беренче турда 2 сынау узарга кирәк. Мөгаллимнәр шит мәктәптә таныш түгел укучылар белән дәрес үткәрделәр һәм тәрбия сәгате оештырдылар. Һәр чыгышны жюри әгъзалары билгеләп барды. Быелгы бәйгенең үзенчәлеге нәрсәдә дип әйтсәк, бик каты әзерләнде укытучылар мәктәп этабын уздыруга. Мәктәп этабы үтте, мәктәп этабында җиңеп чыгучы муниципаль бәйгегә килде. Һәм инде жюри составында да бераз үзгәрешләр бар. Без Шит районнан эксперт чакырттык, гадел булсын өчен һәм конкурсның асылы нәрсәдә гаделлектә. Башка еллардан айырмалы буларак, быел сыйныф җитәкчесе бәйгесе урынына шушы ук конкурста тәрбия вакыйгасы дигән сынау кертелгән. Максаты дәрестән тыш чараларны оештыру һәм уздыру, тәрбия өлкәсендә нәтиҗәләргә ирешүгә юнәлдерелгән һөнәри компетенцияләрен күрсәтү иде. Быелгы ел укытучысы конкурсы башка еллардан үзгә буларак, билем бирү белән генә, дәрес күрсәтү белән генә шикләнми, укытучыларыбыз тәрбия юнәлештә дә үз көчләрен сыйлар. Biz аларга уңышлар телибез. Икенче тур укытучы мастер дип аталды һәм педагоглар мастер-класс үткәрделәр. Инновацион педагогик тәҗрибәне презентацияләү һәм трансляцияләү өлкәсендә һөнәри осталыкларын күрсәттеләр, практик эш белән дәлилләделәр. Найла Саляхова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Районда юл хәрәкәте иминлеге мәсьәләсенә зур игътибар бирелә. Иминлекне тәэмин итү юнәлешендә ел саен юллар ремонтлана, кисәтү билгеләре урнаштырыла, балалар бакчаларында ук юл хәрәкәте кагыйдәләрен өйрәтәләр. Шуңа мисал, бу атнада балалар бакчалары өчен юл әйдә дус булабыз муниципаль конкурсы үтте. Мөслим һәм Сарман районнары буенча дәүләт учреждениесе оештырган бәйгедә 6 команда көч сынашты. Балаларның кагыйдәләрне ни дәрәҗәдә белүләрен Лилия Шәймиева да күзәтте. Балалар мондый бәйгеләрдә бик теләп катнаша, чөнки конкурсны оештыручылар сабыйларга һәрвакыт затлы һәм кыйммәтле бүләкләр әзерләп алып килә. Монда җиңүче дә, җиңелүче дә лаеклы бүләкләнә. Чыгышлар бик матур булды. Командалар бик яхшы итеп әзерләнеп килгәннәр. Бу чыгышлары балалар бакчалары коллективларына киләчәк, үзләренә дә киләчәктә дә кирәк булыр. Ата-аналар җыелышларында күрсәтергә. Бәйгедә берничә ел рәттән район үзәгендә Кояшкай балалар бакчасы командасы җиңүче булган иде. 60нчы еллар стилендә киенгән Кояшкай балалар бакчасы коллективы кызлар-егетләр төркеме башкалардан аермалы буларак үзләрен бәйгедә бик иркен тотты. Шигырьләрне дә, җырларны да балалар бер тында сөйләп бирделәр. Фаралары сүнеп янучы такси машинасы белән алар кагыйдәләрне төгәл үтәргә кирәклеген аңлаттылар. Бәйгедә барысы да Кояшкай җиңү яулады дип уйласалар да, быел беренчелекне жюри Ләйсән балалар бакчасы коллективына бирде. Бүген инде район күләм әйдә юл дус булыйк исемле конкурс үтә. Без монда юлда хәвефсез йөрергә өйрәнү буенча конкурсларда еш катнашабыз. Менә бүген дә Күбәләк балалар бакчасыннан без 3 малай, 3 кыз алып килеп, матур итеп чыгыш ясадык. Бәйгенең максаты балалар юл транспорт травматизмын профилактикалау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм балаларга кирәкле күнекмәләрне ныгыту иде. Конкурста балалар бу кагыйдәләрне ничек белүләрен күрсәтеп бирделәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Салауыз Мухан авылында да казыма сөгүрләде. Муханлылар Булгар радиосы оештырган милли юллар бәйгесендә җиңгән. Җиңүчене радио хезмәткәрләре авылга килеп котлады. Муханлылар исә кунакларга казымасын күрсәтте. Бәйрәмдә эстрада җырчылары да катнашты. Булгар радиосының иртәнге чәй тапшыруы авылым юллары бәйгесен игълан иткәч, Салауыз Мухан мәдәният йорты җитәкчесе Илмира Аюпова әлеге конкурста катнашырга карар кыла. Гөрле казымасы бара бүгенге көндә, хәзерге моментта бездә. Булгар радиосында шушындай традицияларны
Yazып җибәрегез дигәчтен, без инде авылдашларыбыз белән бергә уйладык та, салагызу турында язып җибәрдек. Һәм шушы салагызуның нәтиҗәсе булып, беренче урынга чыгып, менә шушы бәйрәмгә алар безгә инде кунакка килделәр. Иртәнге чәй тапшыруын алып баручылар үзләре белән җырчыларны яртып узган атнада Салавыз Муханга килде. Кунаклар арасында Булгар радиосының баш мөхәррире Илфар Каримов, иртәнге чәй тапшыруын алып баручылар Рөстәм Гайзуллин, Илнар Юсупов һәм Эльвира Вилдан, яңалыклар бүлеге җитәкчесе Айнур Әхмәтов, эстрада йолдызлары Зәринә Хәсән Шина белән Рәфинә Ганиуллиналар да бар иде. Өстемдә беренче тапкыр бик гаҗәп, шундый ничек дип әйтим, гаҗәпләндем, хәтта кунакчыл булуына бу төбәкнең. Без автобустан килеп төшүгә бөтен авыл халкы җыелган дип әйтсәк тә дөрес булыр. Бик зур рәхмәт безне шулай каршы алганнары өчен. Мин бик шатмын бүгенге көндә монда килеп эләгүемә. Дөрес әйткәндә, мондый чакыруга әле беренче тапкыр чакыралар. Казымәсе плюс концерт ул инде ниндидер яңалык минем өчен. Ләкин казны ялкыган бар, Аллага шөкер. Һәм ниндидер шатлыклы, мин яңалыкка бик тә позитив карыйм. Әлбәттә кайтырга булдым. Хәзер инде менә бу атмосфераны күргәч тагын да күңеллерәк булып китте дисәм дә була. Авыл уңганнары кунакларга каз өмәсе юласын күрсәтте. Эльвира Вилдан да өмәчеләргә кушылып каз юлкышты. Бизәкле көянтеләргә асып, казларны ык буена юарга алып төштеләр. Бәйрәмне Татарстан Яңа гасыр телеканалы да төшерде. Электә шушындай каз өмәләрен бик матур үткәрә торган идек. Һәр күрше күләм белән бергә җыелып, казларны тазартып, суеп, акырып, тазартып, аны Кентеләргә асып, акбыена бәкегә сәкәргә төшә торган идек. Бәкедән төшкә кайтканнан соң иде әбиләр тәбикмәкләр пешереп тора торган иде. Шул тәбикмәкләр белән утырып яңадан казмайлары белән мансый-мансый тәбикмәкләр чәйштек. Каз өмәсе гомер-гомергә татар халкының бик матур йоласы булган. Шуңа күрә ул хәзер дә дәвам итә. Казлар күп булган кешеләр гадәттә күп итеп үзләренең иптәшләрен, дусларын, туганнарын чакырып эш итәләр. Каз өмәсе йоласын үткәрергә җыелдык. Бу бик кирәк дип уйлыйм. Бердән без дусларыбыз белән аралаштык, менә ничә көн шушы әйтеп әзерләндек. Һәм балаларыбызга да бу безнең үрнәк булып тора. Алар шушы йоланы күреп үссеннәр иде миндә. Казларны юып кайткан кызларны капка төбендә каз майы белән майланган тәбикмәкләр белән каршы алдылар. Каз өмәсе авыл клубында дәвам итте. Булгар радиосы концертына якын тирә авыллардан һәм район үзәгеннән дә халык күпләп җыелды. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Зурлап дәүләт хисабыннан юл салалар үрьягыннан. Җитәкли белгәндәй эшне Галиев бу төзелешне. Брюк сроклар үтмәсен, юл читкә кирип китмәсен, эшкә алдык яхшы прораб. Минем малай куяр ярап. Кирәк эшне тапшырырга юл юк. Вагон гына тора. Түрә телсез тора катты. Ярсып улын сүгеп атты. Юлым кайда күзле бүкән. Акча читкә күбрәк киткән. Кыек якка китмим дисәң, гадел юлны сайла икән. Детям нужно, очень много для счастья. Гоночные аттракционы, изысканные деликатесы, удивительное открытие. И в ямку бух, а чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». Какие налоги нужно заплатить до 1 декабря? Не забудьте заплатить налог на квартиру или дом, автомобиль или земельный участок до 1 декабря. Сделать это легко. Всего лишь нужно воспользоваться мобильным приложением налоги ФЛ или личным кабинетом налогоплательщика с любого компьютера или телефона и затратить несколько минут на уплату налогов. Заплатите имущественные налоги вовремя. С 2019 года по вине пьяных водителей в Республике Татарстан произошло 930 аварий. Погибло 216 человек. Пострадало 1258. Алкоголь за рулем убивает.